Сәлем, қадірлі достар, исәнмісіз? Қадірлі ижад сүйуші тамашашыларымыз. Эфирда отналық йылдызлық мезгіллері тапшыруы. Һәм білгенігізше, Созвездие йылдызлық фестивалінің 21-ші фестиваль сезоны башланып кетті. Һәм бірінші болып фестиваліні баулы қаршылды. Һәм бізде бұл истәліклі тарихи вақиғаны шитлетіп өте алмадық. Шуңа күрә бүгін біз баулыда. Һәм бүгінгі тапшыруыбыз нәқ баулы мәдәниет йорты сәхнәсеннән алып барыла. Достар, сіз әзір екен, алға тарихқа юл тұтайық. Тарихқа юл тұтабыз дегенде, достар, шу тарихи юл бойлап бізні бүгін апрель бию түркімі жетекшісі Мария Николаевна Савельева алып барашақ. Мария Николаевна, исәнмісіз? Исәнмісіз. Енді бірінші болып, ғадати сұраубыз, бізні тамашашыларыны өзіңіз білен яқынырақ таныштырыңыз әлі. Міне, сіз ижади кіші боларақ, бұл профессияға нешік келдіңіз? Мен кішкенеден бейірге yorаттым. Өзімні көп мәхәтірлейм, гіл сәхнеде болдым. Апам аның юлынан барыға тәғдим еткеш, ол Олабуға культ просвет училищесін тамамлады, мен сені призалаштым. Училищеға кірдім, аны тамамладым. Аннары Қазан мәдәниет институтына, ол шоқта ол шулай етіп аталайды, оқырға кірдім. Аны да тамамладым. Һәм біраздан туған шәһәрім Баулыға әйләніп қойттым. Һәм инде биредә апрель хореография ансамблі ұйыштырдым. Апрель. Сіз түркімізні яз күні апрель ойында ұйыштырға болдыңыз міне? Очень люблю этот месяц. Бойны мен бик yoratам, язны бик yoratам. Бұл бик шәп вақыт. А потом в апреле... Аннары апрель айында бізде халық ара бию күні. Это тоже возымело. Бұл да орынлы иде. Как упал
Әміне түркімні ұйыштырдыңыз, әлбәтте. Түркімге балаларны нишек жидіңіз сіз? Кім білен шүгіліндіңіз? Неде ештегі балалар, малайлармы, қызлармы, шының тұрында бірнешесіз? С самого начала Коллективта бошта ук малайлар көп иде. сейчас у нас Хәзер инде кызганычка каршы кызлар гына. Тик кызлар белән дә эшләү бик кызыклы. Искиткеч. замечательно. Ансамбльда Дети 4 яшьтән 14 яшькә занимаются кадәр очень балалар шөгыльләнә. Эшлейсіз сіз? Ненде биюлер куясыз, идеялар қоян аласыз? В основном мы работаем Нигездә без халык стилендә һәм эстрада стилендә дә эшлибез. Идеяларны куян алабыз. Кайчагында бу инде күпләрдә булган хәлдер, төшкә килеп керә. Кайчагында интернетта материал ошаса, син аны үзгәртәсең, үзеңә яраштырасың, төрлечә. Кайчагында инде нинди дә булса музыка, ошый һәм син аңа сюжет уйлап табасың. За дальнюю горку ходила, а через мосток и до заречный лесок, и до зеленую полянку. И тетя Маруся за дальнюю горку ходила, да не по делу, а просто пошла прогуляться. По старой тропинке широкой, ну а дальше ты шла все лесом, да лесом. Видит цветок на полянке, красы не бывало. И цап, Маруся-то его себе положила в карман. А
за дальнюю горку ходила. Мария Николаевна, әміне созвездие йылдызлық фестивалі турында бит инде безнең тапшыру. Һәм инде сорау. Бу фестиваль белән ничек таныштыгыз сез? Ничек очраштыгыз? Если я не ошибаюсь, в Ялгышмасам, 2004 елда Дмитрий Александрович Туманов Баулыга безнең җирле Росточек фестиваленә килгән иде. Анда ул безнең ансамбльне күрде. Күрәсең, без аңа ошадык. Нравился наш ансамбль, но нас пригласили. Һәм ул безне созвездие йолдызлыкка чакырды. Һәм шуннан бирле ел саен сез фестивальдә катнашасыз, шулаймы? Нет. Юк, Было несколько берничә еллык лет тәнәфес перерыва, булды. но созвездие Әмма такой йолдызлык фестиваль, что он Ул үзенә притягивает. тартып тора торган фестиваль. Вот Һәм последнее без время соңгы каждый вакытта год ел саен принимаем әлеге участие искиткеч фестивальдә в катнашабыз. этом замечательном фестивале. Әлбәттә, дуслар, фестивалебызга тугры булып калган бию төркемнәре, иҗат төркемнәре безнең өчен бик кадерле. Һәм менә апрель бию төркеме шундыйлардан. Тик менә Мария Николаевна, минем белгәнемчә, сез суперфиналга килеп, гала концертка үткәнегез юк иде. Ни өчен? Очень сильные коллективы. Зур шәһәрләрдә бик көчле коллективлар, иң көчлеләрдән. С удовольствием смотрю. Мин һәр чак рәхәтләнеп карыйм һәм исләрем китә, ничек шулай матур итеп бии белгәннәренә. Молодежь. Яшьләр дә үкчәгә баса, әлбәттә. Изучают. Алар инде заманча материалны өйрәнә бит. Ничек уйлыйсыз сез? Менә бәлки ни берәр яңа караш, яңа стильдә эшләп караргадыр. Ну, есть еще такой момент. Тагын шундый момент бар. Без барлык балаларны да алабыз. Ничектер кызганабыз аларны. Алар бит барысы да йөри, шөгыльләнә. Балалар барысы да талантлы сыман. Әмма спортта кебек
предприятие, Теләсә как кайсы говорится, предприятиедә кебек дип әйттиммесең, должен быть отбор. сайлап алу булырга тиеш. Есть все-таки дети, которые Зур теләк с белән огромным йөрүче, желанием. нык Они эшләүче трудяги. балалар бар И бит. вот, мне кажется, все-таки нужно Һәм миңа делать калса, группу. конкурс төркемен нәкъ менә шундый балалардан җыярга кирәк. Марина Николаевна, әлбәттә сіз бик дұрыс фикер әйттегез. Конкурсқа шыға торган группалар булырга тиеш. Һәм бәлки сіз бу юнәлештә дә эшләп карарсыз. Ә менә сез Баулыда, Баулы сәхнәсендә чыгышлар ясыйсыз. Мондагы кешеләр белән, мондагы җитәкчеләр белән мөнәсәбәтләр нинди? Ничек эшләр бара? Ярдәм итәләрме сезгә? Ничек? Бик яхшы. Мы Без работаем мәдәният с йорты директоры белән, культуры. мәдәният бүлеге җитәкчесе белән начальником эшлибез. отдела культуры. Алар безгә һәрчак Нас всегда ярдәм итәләр, поддерживают, костюмнар помогают. тегәргә булышалар. Барсы да әйбәт. Пахурницы давановой, настояв столик дубовой. Подай, балалай, подай, балалай, подай, балалаечку сюда. Стоя столик дубовой, ох, ножки точаные. Подай, балалай, подай, балалай, подай, балалаечку сюда. Ножки точаные, ох, позолоченные. Подай, балалай, подай, балалай, подай, балалаечку сюда. Вот за этим за столом, ох, три невестушки сидят. Подай, балалай, подай, балалай, подай, балалаечку сюда. Три невестушки сидят, ох, праваюшка говорят. Подай, балалай, подай, балалай, подай, балалаечку сюда. У Ивана Кудряша, ох, нету денег ни шиша. Подай, балалай, подай, балалай, подай, балалаечку сюда. Подай, балалай, подай, балалай, подай, балалаечку сюда. Нету денег ни шиша, ох, Ваня, добрая душа. Подай, балалай, подай, балалай, подай, балалаечку сюда. Подай, балалаечку сюда. Подай, балалай, подай, балалай, подай, балалаечку сюда. Подай, балалай, подай, балалай, подай, балалаечку сюда. Гадәти булган сораубыз, йылдызлык мизгелләр тапшыруының гадәти сорауы, ул Марина Николаевна, Созвездие йылдызлык фестивале белән бәйле булган иң якты мизгел сезнең өчен ул нинди? Это, Бу мөгаен Кырымга бару. случилось Без беренче тапкыр йылдызлыкта катнашканда, первый ул вакытта барлык теләүчеләрне дә тогда еще брали алалар иде всех һәм безгә Кырымга балалар белән и вот барырга случилось такое счастье, бәхет что мы төште. съездили в Крым с детьми. Бу Это было онытылмаслык хәл иде. Бәттә, Марина Николаевна, Кырым белән бәйле истәлекле мизгелләр ул һәрбер төркем өчен, һәрбер катнашучы өчен бик якты мизгел. Хәтта минем өчен дә. Һәм инде тапшырубыз ахырына якынлаша, менә тамашачыларга, җитәкчеләргә, балаларга бәлки теләкләрегез бардыр. Нәрсә әйтә аласыз?
Что я могу пожелать? Нәрсе тілей Я олам желаю инде мин? руководителям, Мин детям жетекчилерге һәм балаларга участвовать в бу фестивале, фестивальдә потому что катнашырга он телим. классный, Чөнки он очень ул уютный. шундый Здесь чувствуется такая шәп. любовь к детям. Ул бик уңайлы, И я его җылы, очень люблю. игелекле. Монда балаларга карата шундый мәхәббәт И сизелә. творческих Мин аны успехов, бик конечно яратам. же. Здоровья. Һәм әлбәттә иҗади уңышлар, әлбәттә сәламәтлек, эшләргә һәм конкурсларда катнашырга мөмкинлекләр булсын. Кто там едет? Кто там едет? Кто там едет? Посмотри, на хромой да на кобыле. Это наши сковори. Сковори, народ потешный, едут с ярмарки домой. Кто раздетый, кто разутый, кто с разбитой головой. У подружки русы косы ниже пояса явились. Вот за эти русы косы мы с товарищем дрались. Ты играй, я буду петь, не так живот будет болеть. Мы с товарищем сидели, распевали песенки. Менә шундай җылы нотада безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүген мин сезне, кадерле дуслар, Баулы йолдызы, Созвездие йолдызлык фестивале йолдызчыгы апрель бию төркеме белән таныштырдым. Төркем турында аның бердән-бер яраткан җитәкчесе Мария Николаевна Савельева сөйләде. Безнең белән булыгыз. Киләсе тапшыруларда яңа йолдызчыклар һәм яңа тарихи мизгелләр. Исән-имин булыгыз, дуслар. Очрашканга кадәр. Пока-пока. Сау булыгыз.